Сәнәгать һәм сәүдә министры Альберт Каримовны тагын бер объект шәһәрдә сафка басып килүче заманча район электр челтәренең яңа җитештерү базасы белән таныштырдылар. Шәһәребезнең йөзен билгеләүче объект кыска срокларда югары темплар белән сафка баса, ул административ көнкүреш корпусы, склад һәм автомобиль гаражын кулачлый. Кунаклар танышуны кулланучылар белән эшләү пунктыннан башлады. Написать специалист Светлана примет обращение, заведет программу. Кунаклар шулай ук эш һәм уку бүлмәләре җиһазландырылган складны карады. Здесь у нас находятся средства защиты для работы под напряжением на линиях 0,4 киловольта, на линиях 10 киловольт. В новом рейсе у нас получился большой склад, очень хороший склад, теплый, уютный, с большими стеллажами. Дай бог, будет хорошо работать сейчас. Зәй район электр челтәренең эшчәнлеге район кулланучыларына электр энергиясын тапшыру һәм бүлүдән гыйбарәт. Тулаем алганда кулланучыларга электр энергиясын тапшыруны ышанычлы, сыйфатлы, өзексез тәэмин ителә, яңа кулланучыларга тоташтыру өчен шартлар тудырыла. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.